Саулармысыз, мөхтәрәм тамашачыларыбыз. Кеше гомере шулай кырылган. Тормыш ул күрешүләр, очрашулар белән үрелеп бара. Бердән булып, туганнар һәм дуслар белән аралашып яшәү гомерне озайта, җанга рухи азык бирә. Аралашып, очрашып яшәсәк, һәр көнебез нәтиҗәле, бәхетле булуына ирешербез. Үткән белән киләчәкне тоташтыручы дуслык күперен саклыйк, шул күпердән ныклы адымнар белән алга атлыйк. Исәнмесез, хөрмәтлеләребез, кайчак гөлләргә бер тамчы суда җиткән кебек, кешегә кайчак бер җылы сүз дә җитә. Мондый очрашулар дуслыкның кадрын белергә кирәклеген, безгә гомернең бер генә бирелүен искә төшерү дә була. Менә бездә бүген Илнур Фәсхетдинов, Зөлфия Шәмсуарова иҗат төркемебез белән манзара тапшыруында очраштык. Шул бию белән минем театр училищесына да алып килде мені бию. Bugün sizlere Blue Laguna hazırlayacağız. Hazır Zəngər Laguna diye atılışı kokteyl yasıyız. Теләші районы Алан авылында аларына үрнәк гаиләдиләр. Кызыклы хәлләрне, истәлекле мизгелләрне, күңелле сәхифәләрне барлау үзе бер мөгъҗизага тиң. Бүген Белеп ки сәхифәсе белән тагын бик күп видео язмалар карап үтәрбез. Кунакханә сәхифәсендә Татмилия Ватхоз идарәсе директоры, авыл хуҗалыгы фәннәре докторы Марс Хисмәтуллин. Яшь булуына карамастан бик күп уңышларга ирешкән Сәйдә Мөхәммәтҗанова һәм аның әтисе Айрат әфәнде Мөхәммәтҗанов кунакка килергә вәгъдә бирделәр. Сәйдә манзара тамашачыларын җыр белән дә сөендерер. Шулай ук хореограф Ләйсән Корбанова бүген кунакханә сәхифәсендә. Вакыт узган сайын үткәннәргә карата кызыксыну, тамырларыңны, ата-бабаларыңның кичергән язмыш сынаулар турында күбрәк белү теләге арта гына. Үткәннең, белмәгәннең киләчәге юк дип еш кабатланган мәкаль бүген дә актуальләште. Тарихны белмичә киләчәкне тудырып, яшәү рәвешен үзгәртеп булмый, аның чылбыры еракларга алып китә. Бик күп вакыйгалар яшеренгән тарих төпкелендә. 1 август тарихтан нинди вакыйга белән истәлекле тулырак киләсе видео язмада. 1754 елның 1 августында элеккеге Казан губернасының Чистай өязе, хәзерге Ширмешән районы 30 Имән авылында, Мулла гаиләсендә булачак шагыйрь, галим, мәгърифәтче, дин эшлеклесе Габдрахим Госман улы 30 Имәни туган. Ул Оренбург каргалысында, аннан Бохара, Сәмәрканд мәдрәсәләрендә укыган, 100дән артык әсәр язган. Бу көнне 1758 елда Казанда Мәскәү университеты каршындагы уку йорты сыйфатында дворяннар һәм төрле чиндагы кеше балалары өчен гимназия ачу турында указ чыгарыла. Россиядә ул беренче провинциаль гимназия санала. Аның өчен Воскресенская урамында бина төзелә. Соңрак аны университетка тапшыралар. Беренче гимназия яңа бинага күченә. Бүгенге көндә анда Туполев исемендәге Казан Милли тикшеренү техник университетының КАИның беренче уку бинасы урнашкан. 1837 елның 1 августында Казан университетының 1835 елда расланган яңа уставы гамәлгә кертелә. Әлеге устав нигезендә университетның 3 факультеты була: фәлсәфә, хукук һәм табиблык факультетлары. Моннан 97 ел элек 1926 елда Азат хатын журналының беренче саны дөнья күрә. Бу көнне 1942 елда Большевик Кызыл армия газетасы мөхәррире, татар язучысы Фәтхи Бирнаш сугыш шартларында Советка каршы кыткы сүзләре таратканы өчен дигән рәхимсез һәм ялган хөкем карары нигезендә атып үтерелә. 2023 елның 1 августында тарих фәннәре докторы, Татарстанның һәм Россиянең ат казанган мәдәният хезмәткәре, Бөтендөнья татар конгрессының милли шура әгъзасы Ринат Зиннур Закировка 75 яшь тула. Шулай ук бүген Татарстан Республикасының халык шагыйре, җәмәгать эшлеклесе, Татарстан Республикасының ат казанган сәнгать эшлеклесе, Ганс Христиан Андерсон исемендәге халыкара шәрәфле диплом иясе, Татарстанның Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясе лауреаты Роберт Мәгәллим улы Миңнуллинның тууына 75 ел. Борынгылар гаилә ул тормыш нигезе дигән гыйбарә белән яшәгән. Гаиләдә бер-береңә карата ихтирам, мәхәббәт, хөрмәт хисе булып, борынгыдан килгән күркәм гореф-гадәтләр, йылалар сакланып килгән гаиләнең учагы да җылы, кайнар була. Гаилә ныклыгы ир-атның акыллыгыннан һәм хатын-кызның зирәклегеннән дип тә ишеткәнем бар. Киләсе видеоязмабызның геройлары Бикининнар гаиләсе.
Теләші районы Алан авылында аларны үрнәк гаиләдиләр. Сүзебез Рашид һәм Рашидә Биккининнар турында. Әйдәгез, аларның үзләре белән якыннанрак танышыйк әле. Алтын туй еллар сынавына бирешмәгән олы мәхәббәт бәйрәме ул. Ярты гасыр бергә яшәү өчен кешеләргә күпме сабырлык, түземлек, өмет һәм ышаныч кирәк. Алан авылыннан Рәшид Рәшидә Биккининнар иңне-иңгә куеп, матур гомер кичергән парларның берсе. Язмышларын бергә бәйләгән көннән соң да инде 50 ел гомер үтеп киткән. Рәшид абый гади авыл егете. 1947 елның 9 ноябрендә Саба районы Елыш авылында туа. Урта мәктәпне тамамлагач, авыл хуҗалыгы институтында белем ала. 13 ел гомерен агроном булып эшләүгә багышлый. Аны галим агроном дисәк тә ялгыш булмас. Рашида апа Алан авылы кызы. 1951 елның 23 июлендә дөньяга килә. Гомере буе авылда хезмәт куя. 7 ел кибетче, 19 ел икмәк пешерүче, 13 ел ашханәдә эшли. 72 елны эшкә килгәч, эшләп жүргәндә, кибеткә кереп жүргәндә, күстәштинде Рашидәгә. Менә шуннан танышып китеп, узак казуны тормыш курып җибәрдек. агроном җигет килгән икән диләр. Күстәшә бит инде. Кибеткә дә кергәләп йөри. Шуннан очраша башладык. Аннары 73 елда инде август айында Убуркының Сами кызган чагында главный агроном өйләнергә булды инде. Рәшид абый белән Рәшидә апа туган җанлы, мәрхәмәтле кешеләрдә. 3 балага гомер биргән Биккининнар бүген оныклар сөйә. Дәүәни, дәүәти дип üzülеп торучы оныклары аларның бәхет, шатлыклары. Гаилә бердәмлеген, сөю сәгадәт белән аклаган, бер-берсенә булган мәхәббәт белән якыннарын да җылыткан парлы тормышның күркәм өлгесе алар. Бик сабыр булдык. Сабыр булдык инде. Сабыр иткән мурадына җиткән дип әйтәләр бит инде шул. Әгәр дә сабыр булмасаң, булай бергәләп узак еллар яшәп булмаган булыр иде. Яшь парларга шул сабыр булырга, бер-берсен аңларга. Теге әзгенә сүзгә килдем дә, ташлап китәргә ярамый инде, андый уйлар килмәде башка. Бүгенге көндә Рәшид абый да, Рәшидә апа да лаеклы ялда. Арт бакчаларында 40 чеби, 20 каз, ал бакчада йөзләгән чәчәкләр үстерәләр. Алар өчен һәр мизгел кадерле, якын. Артка әйләнеп карасаң, шатлыклы мизгелләрдә, авыр вакытларда булмаган түгелдер. Әмма Биккининнар бер-берсенә булган хисләрен үзгәртмичә, тормыш мәшәкатьләре арасында югалып калмыйча, матур итеп гомер сукмагыннан атлыйлар. Жәй көнне организм сыйыклыкны күбрәк югалта. Шуңа күрә суны гадәттәгедән артыграк эчәргә кирәк. Жәй көннәрендә көч кертеп җибәрә торган эчемлекләр һәрвакыт актуаль була кала. Яшел чәй кызуда иң файдалы эчемлекләрнең берсе. Аны кайнар килештә, җылы килештә эчәргә була. Яшел чәй сусауны яхшы баса, баш мие тамырларына әйбәт тәэсир итә. Ә менә безгә бүген Зәңгәр Лагуна коктейли турында сөйләрләр. Bugün sizlere Blue Laguna hazırlayacağız. Хәзер Зәңгәр Лагуна дип аталучы коктейль ясыйбыз. Махсус төсләндергеч сироп, лайм я лимон суы, лимон тәмле газлы су һәм боз кирәк булачак. Yok ve çok güzel aromatik bir kokteylimiz. Limon suyumuzu ekledikten sonra Limon суын салганнан соң астан әкрен генә булгатып алабыз. geçiş sağlıyoruz. Yeni yıl kokteylimiz hazır. Afiyet olsun.
коктейльләрне безнең бала чактагы газировкалар яисә әти-әниләр заманындагы газ-вода автоматыннан чыккан илаһи нектар белән һич кенә дә чагыштырып булмый. Хәер, һәр заманның үз кыйммәте. Әмінә сабантуйлар үз асылын юғалтмый. Ерак ғасырларға яралы буыннарга көшеп безнең көннәргә килеп җиткән һәм милләтебезнең горурлыгына әйләнгән олы бәйрәм сабантуй Мәскәүдә дә булып узган. Мәскәү сабантуйы быел да гадәттәгечә Коломенская паркында узды. Көн кояшлы булгангамы бәйрәмгә гаиләләре белән килүчеләр шактый иде. Татар утары кунакларда айрым кызыксыну уятты. Яршалы шәһәреннән килгән Илгиз Хидиятуллинның остаханәсендә татар сандыкларының ниндие генә юк. Туйларда безнең менә киленнәр үзләренең әйберләрен шушында юк, мотор сандыкларда яңа өйгә алып килер. Хәзер бу халыкның мотор гадәте яңа баштан модага керә башлады дисәк тә ярый. Башкала сабантуенда ат чабышлары уздырылмый. Шулай да җайдаклар бәйрәмдә һәр елны катнаша. Мәскәү бәйрәме кунакларына Рөстәм Миңнехановның сәламен Дәүләт Советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшин җиткерде. Мәскәү майданында сабантуйга халык җыела. Без башка туганнарыбыз, күп милләтле Россиядән күп кенә делегациялар килеп, Мәскәүдә очрашып, шатланып, күрешеп, үткән елга нәтиҗә ясап, киләсе елларга планнар корып, мотор иттереп сөйләшеп очрашабыз. Танылган армия генералы Мәхмүд Гәрәевнең тууына 100 ел тулу уңайыннан айрым мәйданчык булдырганнар. Халыкара раллиларда җиңгән легендар КАМАЗ да бәйрәмдә үз урынын алган. Күңелле конкурсларда җиңүчеләрнең хис кичерешләре йөзләренә язылган. Чиләк күәндә белән ташыган чагында мен беренче урынны алдым. Мен даже уйламадым беренче урынны алам дип. Мәскәүгә килеп, беренче урынны чиләк белән су ташып күәнделәп, потому что мен авылның кызымын, мен күәндә белән чиләк белән су ташудан курыкмыйм. Мен котлыйм сине беренче урының белән. Рәхмәт. Көрәшчеләр җитезлек һәм чыдамлыкта көч сынашты. Ширемдә табын кору, тәмле пылау, дәртле җырлар, күңелле бәйрәм мөхите беркемне дә шитләтеп үтмәде. Шундый күтәренке рухта Мәскәү янындагы Дубна шәһәрендә дә өлкә сабантуйы узды. Бирегә килгән сабыйлар иң элек Татарстан оештырган IT-паркка юнәлде. Күңел ачуның тагын бер төре Баулыдан ук килгән. Балаларны уллар белән өйрәтәм балчык белән эшләргә. Шул хәтлек күңелле утырып эшләүе, шул хәтлек ял иттерә, янны тынычландыра. Ясаган эшләр күзгә рәхәт булып күренә. Теләге булган һәр кунак тәмле чәй, мич ризыгы белән сыйланды. Конкурс ярышларда катнашты, концерт карады. Монда килдер безнең Тверь шәһәреннән, Кострома, Ярославль, Владимирдан безнең дуслар килделәр. Һәм безнең төрле милләт кешеләре, Мәскәү өлкәсендә еврейлар, украиннар һәм башкалар безнең дуслар. Алар белән без бергә эшләйбез, үзебезнең мәдәниятне саклау өчен бергә эшләйбез, бергә бер-беребезгә ярдәм итеп эшләргә тырышабыз һәм үзебезнең шундый матур чараларга йөрергә тырышабыз. Әлкә сабантуена күршеләр дә килгәннәр. Алар өчен зур самавар кайнатып, күп итеп чәк-чәк пешергәннәр. Һава торышы болытлы булса да милли бәйрәмебез берләштерде, туганлаштырды. Киләсе елда өлкә сабантуе Люберцы шәһәрендә үтәчәк. Бронзадан ясалган ат сыны киләчәк бәйрәм хуҗаларына тапшырылды. Әлеге гадәт Мәскәү өлкәсендә 22 ел буе сакланып килә. Бердәмлек тау күчерә диләр борынгылар. Махсус хәрби операциядә катнашучыларга ярдәм күрсәтү максатында оештырылган үзебезнекеләрне ташламыйбыз кебек чаралар үткәрелә. Ир егетләребез өчен туган җирләреннән һәр хәбәрдә зур сөенеч, батырлыкка өндәүче көч булып тора. Меңләгән ватандашларыбыз тыныч тормыш, аяз күк йөзе өчен үз-үзләрен аямыйча көрәшәләр. Аяз күкләребез тыныч, дөньялар имин булсын. Максим Игоревич Михайлов, хәрби дәрәҗәсе өлкән лейтенант, вазифасы танк ротасы командиры. Татарстан Республикасы Казан югары танк команда училищесын тәмамлаган.
танк ротасы командиры буларак 2022 елның 3 мартында операциягә керешә һәм Мелитополь янында сон ягыннан үстен көчләр белән бәрелешләрдә 4 танк, 6 БМП, 50-гә якын дошманны юкка чыгара. Танкта хәрби комплект тәмамлануга карамастан, каршы турудан тукталмыйча дошман көчләренә зур зыян китерә һәм бәрелеш барышын тамырдан үзгәртүгә ирешә. Шуннан соңгы яуларның берсендә батырларча һәлак була. Россия Федерациясе президенты Владимир Путин фәрманы белән Максим Михайловка Россия герое исеме бирелә. Үлгәннән соң. Без каһарманнарыбыз белән горурланабыз. Халык җырлары безнең киләчәктә мәйданга, киләчәк әдәбиятымызга бер дә шөбһәсез нигез булачактыр дигән Биек Тукаебыз. Аларның язмыш зилзиләләре күтәргән кым бураннары уртасында басып калган чаклары да булган. Шул бураннарның үзгә бер моңа туган якларны изелеп сагынулар, йөрәкнең әрнүләре җанда көй булып тугандыр да инде. Татар халык җыры кым бураны җырының тарихы белән танышып үтик. Халык җәүһәрләре дигән китабында Җәүдәт Фәйзи бу җырны 1919-20 елларда Оренбургта татар-башкорт солдатлары стройда барганда җырлап узалар иде дип искә ала. Үйдә ятып буламы, илдә көрәш барган чакта, үйдә ятып буламы. Әмма бу көй революцияга кадәр чыккан икән. Ә гражданнар сугышы вакытында бу җыр марш характерындагы метроритмик төзелешен тапты ди Җәүдәт ага. Һәм шулай итеп, чын мәгънәсендә инкыйлаб җырына әверелә. Музыкант Исмәгыйль Хилаловның бу җыр белән бәйле үз хатирәләре бар. Без бала чакта Уралда, Троицк шәһәрендә Яушев дигән байларда хезмәт итүче Закирҗан исемле приказчикны үтерделәр. Шул уңай белән чыкты бу көй. Аны Закирҗан бәйте дип атыйлар иде. Ул бәйтнең бер генә строфасы хәтердә калган. Менә ул. Кым бураны бурыйдырла, Фатыйма чәчен тарыйдыр. Закирҗаным кайтмый диеп, чыгып карыйдыр. Җәүдәт Фәйзи көй мотивларының секвенция әйләнмәсенә корылуы кым буранының кайчандыр чыннан да бәйет булуын раслый ди. Туксанынчы елларда үзгәрешләр вакытында Вафира Гыйззәтуллина бу җырның рухын кабат күтәреп чыкты. Кым бураны узган гасыр ахырындагы шул вакыйгаларның да бер хатирәсе хәзер. Идел буе Мелиоводхоз идарәсе федераль дәүләт учреждениесе директоры, авыл хуҗалыгы фәннәре докторы Марс Хисматуллинны каршы алабыз. Ул бүген бездә кунакта. Исәнмесез, кайнар сәламлибез сезне. Исәнмесез. Марс әфәнде, кеше табигатьнең иң зур мөгъҗизасы булган ашлыктан һәр вакыт уңыш алырга хыялланган менә шул сугарулы җирләр турында безгә сөйләгез әле, аның әһәмияте турында. Әлбәттә, су бит инде без беләбез, ул бөтен яшәешнең чыганагы булып тора. Су булмаган җирдә яшәеш тә юк, су булган җирлектәрдә электән килгән инде авыллар, шәһәрләр барлыкка килгәннәр, чөнки су чыганагы ул яшәеш чыганагы. Безнең республикада да менә былтыр мелиорация, ул инде су сиптерү бездә шул юнәлеше алга киткән 100 еллык юбилейн бәйрәм иттек. Әгәр инде biraz tarixка кайтсак, нәк 101 ел элек бик зур кырылыктан соң безнең төбәктә генә 400 меңнән артык кеше ачлыктан үлгән. Шул кадәр кеше чама белән безнең төбәктән Бөек Ватан сугышында 5 ел эчендә вафат булганнар. Менә нинди зур дәрәҗәдә катастрофа икәнен шуннан белеп була инде. Шуннан соң хөкүмәтебез ничек булса да бу катастрофаны кире кайтармас өчен мелиорация тармагына нигез салынган һәм инде былтыр без мотор иттереп 100 еллыгын мелиорациянең
үткәрдек. Безнең төбәктә Татарстанда мелиорацияны алга җибәрер өчен иң зур байлык булып инде аның су байлыклары тора. Бу елгалар һәм инде күп санлы күлләр. Менә Минтимер Шәрипович Шәймиев 13 ел буе мелиорация министры булып торды. Һәм шул вакытта менә 500-дан артык буалар төзелгән иде. Алар шушы мелиорация су сиптерер өчен су чыганаклары булып торалар. Һәм инде менә шул зур һәм кечкенә елгалар әлбәттә мелиорация үсешенә туры китерә торган мелиорация үсешенә үстерергә мөмкинлек бирә торган безнең байлыкларыбыз булып тора. 2010 елда зур корылыктан соң мелиорация үсешенә тагын бер импульс бирелде дип әйтеп китергә кирәк. Менә сез күрәсез, әле менә күптән түгел генә булып үтте зональ киңәшмәләр, авыл хуҗалыгы министрлыгы үткәрде. Менә шундагы кадрларны хәзер күрсәтеп үтәс. Менә карагыз әле, сугарылы җирләрдә нинди уңыш бүгенге секундә үсеп тора. Бу әле бу атнада төшерелгән фотографияләр. Менә кукуруза 3-4 тапкыр уңышы артык. Күрәсез, менә су сипкән җирдә, бит. Су сипмәгән җирләрдә, менә хәтта менә шушы фотографиядә гына күрәбез. Су сипмәгән җирләрдә уңыш 3-4 тапкыр кимрәк, су сипкән җирләрдә хәтта бөртеклеләрдән дә безнең быел инде бик зур уңыш көтелә. Марс әфәнде, менә хуҗалыкларга нинди ярдәм күрсәтелә? Бу өлкәдә мелиорация үстерер өчен безнең республикада башка регионнарда булмаган масштаблы рәвештә гамәлгә ашып килә торган программалар бар. Мәсәлән, әгәр хуҗалык үзендә мелиорация системасын булдырырга теләсә, аның сулыгы булса, ул сулыклар капиталь ремонтланып, бу инде бюджеттан бөтен чыгымнар капиталь ремонтланыла, һәм инде шунда сугарылу кырылмалары, насос станциялары әгәр алып куясылар килсә, шушы чыгымнарның 70% безнең республика бюджетыннан, авыл хуҗалыгы министрлыгы тарафыннан аларга кире кайтарыла. Бу зур ярдәм булып тора, әлбәттә, чөнки башка регионнарда мондый ярдәм юк. Федераль ярдәмгә килгәндә, федерация инде менә су сиптерә торган кырылмаларга труба салу чыгымнарын 50%-ын кире кайтара, һәм агролеса мелиорация дип әйтелә инде, менә урман утырту, посадкалар утырту, шунда да 50%-ын кайтара. Менә посадкалар утыртыр өчен безнең республика бу юнәлештә 95, хәтта 100%-ка кадәр чыгымнарны кайтара. Сез булар турында шундай горурланып сөйлисез, үзегез бакчагызда нәрсәләр үстерәсез? Бакчаларда инде безнең балалар һәм хатын шөгыльләнә. Менә һәрбер кеше үзенең бакчасы булган, һәрбер кеше бит инде бер качанда ник су сибергә дип әйтмәй, чөнки ул белә, су сипмичә безнең бернинди дә яшелчә дә, җиләк-җимеш тә алып булмый. Шуңа күрә суны атна сайын, хәтта атна сайын беренче тапкыр сибелә, бит. Шуның өчен кыр үсемлекләре дә әлбәттә суга мохтаҗ, һәм инде менә иң алдын киткән илләр шул ук Англия, Америка, Китай һәм башка менә Европа илләре, аларның гомуми җирлектән караганда мелиорацияләнгән җирләре 40%-тан алып 80%-ка хәле тәшкил итә. Әле бездә ул әлбәттә 3-4% кына, ләкин менә шушы 3-4% сугарылу җирләрдән менә 21 елда 18% продукция алынды. Ул продукция бәяләнгән, сумнарда бәяләнгән дә инде, тиге күләме белән түгел, продукцияның стоимость валовой продукции дип әйтелә инде. Менә шул бу бит инде тоже күрсәтеп тора сугарылы җирләрнең нинди зур әһәмияткә ия икәнен. Марс әфәнде, тапшыруга килеп, барысында бәйнә-бәйнә аңлатканыгыз өчен, сөйләгәнегез өчен бик зур рәхмәт сезгә. Уңышлар юлдаш булсын. Рәхмәт. Татарстан Яңа ғасыр телеканалы үзенең 20 еллык юбилейын билгеләп үтә. Яңа ғасыр каналы тамашачыларына телепрограммаларның төрлесен тәкъдим итә. Хәбәрләр, иҗтимагый сәяси тапшырулар, телесериаллар, ток-шоулар. Спорт матчларының турыдан-туры трансляцияләре һәркем үз программасын таба ала. Яңа ғасыр телеканалы тарихында калган зур вакыйгаларны барлыйк. Татарстан Яңа ғасыр каналы 20 ел эфирда.
20 ел біз Татарстандағы барлық вақиғаларына яқтыртып барабыз. 2009 елның бұл күндерінде Татарстанның Балалар Республика клиник хастаханасы 10 ел эшләү чоры нәтиҗәләре буенча Россиянең иң яхшы балалар хастаханасы дип табылды. Тагын 6 елдан Казанда спортның су төрләре буенча дөнья чемпионаты булып узды. 2022 елның 1 августы көнне Рөстәм Миңнеханов Горький темир юлы башлыгы Сергей Дорофеевский белән очрашты. Алар пассажирлар һәм йөк ташу үсеше хакында сөйләште. Шаян ТВ каналы студиясында Татарстан Республикасы рәисе каршындагы татар телен һәм Татарстан Республикасында яшәүче халыклар вәкилләренең туган телләрне саклау, үстерү мәсьәләләре комиссиясе ярдәме белән Шаян ТВ каналы оештырган бала чак җыры бәйгесенең җиңүчеләре ниһаять билгеле. Җиңүчеләрнең берсе Татарстанның атказанган сәнгать эшлеклесе Рәмис Аймәт бездә кунакта. Исәнмесез, Рәмис әфәнде? Исәнмесез, хәерле ирләр. Бәйге тәмамланды. Нинди хисләр калды? О, хисләр бик җылы калды, чөнки әйтер идем менә шушы безнең Татарстан рәисе каршындагы татар телен һәм Татарстанда яшәүче башка милләт вәкилләренең телләрен үстерү, саклау комиссиясе тарафыннан оештырыла торган чараларның әйтер идем бу шундый бик мөһиме. Чөнки ул безнең балалар дөньясы, безнең киләчәге без белән бәйле. Һәм менә без үзебезнең балаларыбызны татар теленә, туган телебезгә тартуда менә шушы җыр жанры ул иң үтемле чараларның берсе. Чөнки без бит инде менә үзебез дә бала чакта гел шушы балалар өчен җырларны тыңлап үстек. Һәм әле мин хәтерлим, еш кына менә без рус телендәге популяр балалар җырларын тыңлаганнан соң, нигә соң менә безнең татарда да шундый чунга-чанга кебек анда учат школе дигән шундый матур җырлар юксын дип бик борчыла идек. Без аларны хәтта җыр белән җиңү яуладыгыз. Без хәтта аларны татар теленә тәрҗемә итеп җырлыйдыр идек. Менә ниһаять менә шушы конкурс нәтиҗәсендә безнең хәзер татар телендә балалар өчен язылган матур җырлар туа башлады. Һәм алар безнең Шаян ТВ тарафыннан аларга клиплар төшерелеп, алар инде безнең татар балаларының дөньяларына үтеп керә башлады. Димәк, сез нинди җыр белән җиңү яуладыгыз? Biz анда күренекле композиторыбыз Луиза Батыр Болгари белән 2 җыр тәкъдим иткән идек. Бер саның тагын килсен безгә нурлы җәй, икенчесе менә туган көн безгә шатлык китерә дигән җыр. Менә әлеге җыр менә аның авторларына да безгә дә шатлык китерде. Һәм менә 100-гә якын җыр арасыннан 5-леккә кирип җиңүчеләр рәтендә булу минем өчен көтелмәгән хәл булды. Бу бәйге нинди этаплардан торды? Шушы бәйге турында турак сөйләп узыгыз өчен. Ничек катнашырга булдыгыз? Барысын да сөйләгез әле. Бу бәйгегә минемчә 100-гә якын җыр кабул ителгән. Менә беренче этапта мәртәбәле жюри 100 җыр арасыннан 20 җырны сайлап алды. Бу беренче этап. Мин беренче этапта, беренче турдан икенче турга 20 җир сайлап алынды. Инде икенче тур онлайн рәвештә үткәрелде. Менә шушы 20 җирга халык тамашачылар тавыш бирде. Жюри моңа да игътибар иткәндер. Һәм менә шушы жюри сайлаганда ул беләмесең авторларның исемнәрен барысында? Менә мине иң сөендергәне шул булды. Монда жюри әгъзалары җырның композиторында кем икәнен һәм шагыйренең дә кем икәнен белмичә сайлап алганнар. Бу бик мөһим минем өчен. Һәм менә инде соңыннан менә шушы 10 җыр арасыннан онлайн тавыш биргәннән соң 10 җыр арасыннан 5 җыр инде менә җиңүче булды. Монда беренче, икенче, өченче урыннар юк, 5 җырда тигез дәрәҗәдә җиңүче булып саналды. Менә бу конкурстан соң алда үзегезнең нинди иҗади планнарыгыз бар? Беләсезме, мин менә җыр жанрында инде шактый эшлим, күбрәк моңарчы
Зурлар үшін жырлар ижад еттік. Біздің аларны бик көп популяристра жыршылар біз башқара. Менә мин моңаршы балалар жанрында бик эшләмидер идем. Менә әлеге конкурста катнашканнан соң мен шундайрак фикергә килдем. Безнең балаларыбыз өчен дә күбрәк язасы иде. Чөнки безнең нинди генә менә Габдулла Тукайларны, Дәрдемәндләрне, башкаларны алар менә зурлар иҗаты белән бер рәттән балалар өчен дә шактый иҗат иткәннәр. Чөнки бүгенге балаларның ичке дөньясын, аларның кичерешләрен, аларның теләк-хыялларын аңлап, белеп, аларның заугына туры килерлек балалар өчен әсәрләр иҗат итү әйтер идем, ул бүген бик җиңел генә түгел. Хәтта зурлар өчен язу да җиңелрәк, әмма балалар өчен язу ул аерым бер игътибарны сорый. Рәмис әфәнде, менә бу бәйгеләр турында фикерегез ничек? Билгеле инде бу безнең телебезне, милләтебезне үстерүдә зур ярдәм. Сезнең үз фикерегез? Әйтер идем, мондый бәйгеләр безнең тагын да кирәк. Әнә безнең татар сүзе бәйгесе бит нинди киң шундый яңгыраш алды. Балалар да катнаша, зурлар да катнаша. Алар әлеге конкурсларга катнашканда өйрәнәләр, язучыларның китапларын актаралар, әдәбиятка тартылалар. Менә аеруча безнең балаларыбызга атап тагын да яңа конкурслар уйлап табасы иде. Балаларны һәр яклап үстерәсе иде. Аларны безнең милли тарихыбызны, әдәбиятыбызны, телебезне белсеннәр иде. Чөнки үзегез күреп торасыз, бүгенге вәзгыятьтә татар телен саклап калуда җиңел түгел. Инде татар теленең киләчәге ул менә безнең балаларыбызда. Менә шушы конкурстан киткәндә, менә бу темага кагылмыйча гына сезгә шундый матур сорау. Бүгенге көндә урамда матур җәй көннәре, сезнең җәйләрегез ничек уза? Җәйләр иҗат итеп узамы? Җәйләр күбрәк мин җәй көне ял итәргә тырышам. Мин җәй көне каядыр чит илләргә ял итәргә барырга тырышмыйм. Чөнки җәй ул үзебездә дә матур. Безнең Казаныбыз нинди матур шәһәр. Мин карап торамада күпме туристлар килә. Мин менә шушы кичке Казанга чыгып сәяхәт итүне иң матур ялларның берсенә тиңләр идем. Инде мин ял итәргә Казанда бераз көннәр суыткач, салкынайткач, бәлки кыш көннәрендә инде диңгезгә барырга яратам. Бүтән нәрсәдән тәм табып, шулай илһамланып, алга таба да иҗат итәргә насыйп булсын. Рәмис әфәнде, без сезнең белән саубуллашабыз. Рәхмәт. Бик зур рәхмәт. Без тапшыруыбызны дәвам итәбез. Хатын-кызның иң якын дуслары ул инҗе мәрҗәннәр, гәүһәр, зибәрҗәтләр. Элек-электән зәркән әйберләр берничә төрле юнәлештә кулланылган, күз тиюдән саклау йөзек иясенең биләгән вазифасын, бай булуын күрсәтү чарасы булып торган. Балдакларны ирләр дә кигән. Алар өчен ул бизәнү әйбере түгел, бәлки тормыш өчен кирәкле таныклык, имза ролен үтәүче мөһер сыйфатында файдаланылган. Менә синең мөһереңне күрмим әле мин. Йөзек, алка, беләзекләрне сайлау бер дә ансат эш түгел. Хезмәттәшебез Лилия Гыйззатуллина безгә ярдәмгә килер. Белеп ки сәхифәсен карыйк. Исәнмесез, бүген барлык хатын-кызларның кәефен күтәргән, гади генә кием белән дә үзегезне зауыклы итеп тоярга булышкан аксессуар, бижутерия турында сөйләшербез. Килешәм, бижутерия дигәч, күпләрнең күз алдына арзан, зауыксыз ювелир эшләнмәләр, әдрәсләргә аларның күчерелмәләре килеп баскандыр. Әмма дизайнерлар һәм гомумән мода дөньясында кайнаучылар моның белән килешми һәм элеккеге шаблоннар турында онытырга куша. Бүген бижутерия иң кыйммәтле ювелир эшләнмәләр белән ярыша ала һәм бик стильле образ тудыра. Бижутерия ювелир эшләнмәләрнең арзанлы копиясыннан модалы аксессуарга әйләнгәнче нинди юл үткән? Алдагы видео шул хакта.
Бижутерина ялганлау юлы белән уйлап табылган аксессуар дисәң, ялгыш булмас. 19 гасыр башында ювелир Жорж Фредерик Страс кали пыяласын җитештерү технологиясын уйлап таба. Бу хрусталь бриллиантка охшаган була. Ул аны бик оста итеп ясап, кыйммәтле ювелир шәнмә дип сата. Танылу аңа вафатыннан соң гына килә. Барыбызга да билгеле Стразларга аның исеме бирелә. Шулай да пыяладан ясалган ташлар дөньякүләм танылуны Чехия инженеры Даниэл Сваровский аркасында ала. 19 гасыр азагында ул тау хрустален шомарту машинасын уйлап таба һәм Сваровский компаниясын булдыра. Төрле төсләргә кереп ялтыраучы хрусталь танылган модельер Кристиан Диорны да битараф калдырмый. Ул бу ташлар белән аксессуарларны гына түгел, күлмәкләрне дә бизи башлый. Бижутерига зур игътибар биргән дизайнерлар Кристиан Диорга кадәр дә була. Мәсәлән, Коко Шанель. Ул бижутерия таккан хатын кызның да зауыклы була алуын үз мисалында күрсәтә. Һәм нәкъ менә арзанлы аналогларын сайлый. Ул хатын кызларны бижутерия тагының ояты юклыгына, киресенчә, аларны куллана белү югары бәйләнүенә инандыра. Демәк, бүген бижутерияларның ниндиләренә өстенлек бирергә соң? Беренчедән, инҗеләргә игътибар итегез. Стилистлар әбиләребездән калган инҗе муенсаларны тагарга тәкъдим итә. Муенсалар гына түгел, инҗедән алка беләзекләр дә актуаль. Дизайнерлар аристократик инҗене көндәлек образлар өчен куллана. Кайберләре инҗедән төзелгән муенсаны билбау итеп тагарга да киңәш итә. Икенче актуаль тренд диңгез темасы. Төсе ташлардан һәм диңгез кабырчыкларыннан ясалган аксессуарлар. Мондый темалы алкалар, кулоннар, беләзекләр җәй өчен аеруча туры килә. Табигый стильне яратучылар өчен бик тышлы вариант. Металлик аксессуарлар. Кайчандыр төрле металлдан ясалган аксессуарларны бер юлы тагу зәвыксызлык билгесе булса, хәзер киресенчә, бу бик актуаль. Металл аксессуарлар бик күп дизайнерларның коллекциясын бизәде. Аларның ниндиләре генә юк, хәтта 100гә тага торган менә шундый үзенчәлекле аксессуарларны да күрергә мөмкин иде. Кайбер блогерлар бу идеяны инде электрип тә алды. Кем белә, бәлки көндәлек тормышта да куллана башларбыз. Сәйләннәр, төсле кристаллар, табигый ташлар. Булар барысы да бер аксессуарда кулланылырга мөмкин. Модалы бижутерия арасында шулай ук люстрны хәтерләтүче зур алкалар да бар. Мондый алкалар кичке образлар белән гармонияле күренә. Пластиктан ясалган бижутерия да актуаль. Ул төсле дә үтә күренмәле дә булырга мөмкин. Әлбәттә, бу очракта чамак хис турында онытмагыз. Бижутерия тага алмаганнар алтынны сайлый. Бу Коко Шанель сүзләре. Алтын көмешне дә, бижутерияны да дөрес сайлагыз дигән теләктә мин сезнең белән саубуллашам. Сәхнәне күңел нуры, жан җылысы белән кояштай нурландыручы баш рольләргә генә түгел, эпизодик рольләргә дә жан өреп, кабатланмас образлар тудыру сәләтенә ия Дания Нуруллина тамашачы алдына сәхнәгә чыгып берни дә эшләмичә басып кына торса да, халык яратып кабул итәр дәрәҗәгә җиткән данлыклы актриса. 100гә якын рольләре арасында нинди генә хатын-кыз образлары юк. Татарстанның халык, Россиянең ат казанган артисты Дания Нуруллинаны сәхнә өчен яратылган артист дими ни дисең? Розапа! Исәнлек саулык. Әйбәт кенә торасыз, әйбәт кенә яшыйсыз. Бик якын миңа шушы төп нигезем, төп йортым. Мен гел шушында киләм. Әле Розапа, Аллага шөкер, исән сау. Менә һәрбер кеше үзенең нигезен сагына торгандыр инде. Безнең үй эше икегә бүленгән иде. Менә бу ягы түр ягы иде. Монда инде икенче як. Әле хәтерлим, әтинең, әнинең монда бик бөек пружиналы, зур караватлары бар иде. Анда зур ястык ята иде. Шул
шул 5-6 яшьләр булгандыр. Шунда менеп, шул пружинада сикерә идем мин. Иның уртасында зур гына миш бар иде безнең. Ул миш инде галәмәт бик зур иде инде ул менә шундый аппак, әни аны чистартып кына тора иде, буяп кына. Әни инде анда гел камрашлары пешерә торган иде. Ул җәймәләр, ул кыймаклар, кабартмалар, ул бәлешләр, каз бәлеше. Инде менә иртә белән тора, әни иртүк инде алар бит инде иртә торалар. Әти әни минем намаз укыйлар иде. Алар дини кешеләр иде. Мине дә әни яшьтән үк, бала чактан үк дугалар өйрәтеп утыра торган иде. Менә шулай иттереп, шушы якта, түр ягында инде безнең бик күп мәҗлесләр үтә иде. Чөнки әти әнинең ягы бик байлар. Байлар финансовый түгел инде, туганнар ягыннан бик байлар иде. Әни ягыннан да күп иде, әти ягыннан да. Менә әти белән әни шул кадәр яраталар иде туганнарны чакырырга. Шундый кунакчылар иде икесе дә. Ул инде өстәл тулы менә шул кабартмалар, пироглар инде әнинең ул вакытларда нәрсә булсын инде, бәрәңге пешерәләр иде инде, тавык суя инде әти, тавык ите. Иң мөһиме туганнарның бергә очрашуы. Ул монда уен көлке дисеңме? Ул баянда уйнап утыра торган баянистлар бар иде. Аккордеонда уйный торган күршебез бар иде. Ул бию дисеңме, җырлар дисеңме, бөтенесе менә артисткалар кебек иде инде. Миңа шул 6 яшьләр. Минем караватым менә такта белән капланган иде. Бер як әзне мич янында, бу ягында әзгенә тагын шулай фанердан микән инде капланган, түрне каплыйлар иде инде элек. Минем менә шушы тирәдә караватым тора иде. Анда кичкенә генә тәрәзә. Шул карават кырыена мин утыра идем дә, менә шушында бию башлана иде. Монда безнең өстәл бит инде тулы, шушында рәхәтләнеп бийләр, җырлыйлар, күңел ачалар инде, галәмәт инде. Менә мин шуларның бейгәннәрен карап, мин уйлыйм, минем сәнгать юлына китүем дә шушыннан башлангандыр. Чөнки мин дә шул мәктәптә укыган вакытларымда бию түгәрәгенә язылдым. Шуннан минем менә биюгә бик тә мәхәббәтем уянды. Әйе. Шулай, шул бию белән минем театр училищесына да алып килде мине бию. Татарстан Яңа ғасыр телеканалы үзенең 20 еллык юбилейын билгеләп үтә. Яңа ғасыр каналы тамашачыларына телепрограммаларның төрлесен тәкъдим итә. Хәбәрләр, иҗтимагый сәяси тапшырулар, телесериаллар, ток-шоулар. Спорт матчларының турыдан-туры трансляцияләре һәркем үз программасын таба ала. Яңа ғасыр телеканалы тарихында калган зур вакыйгаларны барлыйк. Татарстан Яңа ғасыр каналы 20 ел эфирда. 20 ел біз Татарстандағы барлық вақиғаларына яқтыртып барабыз. 2009 елның бұл күндәрендә Татарстанның Балалар Республика клиник хастаханасы 10 ел эшләү чоры нәтиҗәләре буенча Россиянең иң яхшы балалар хастаханасы дип табылды. Тагын 6 елдан Казанда спортның су төрләре буенча дөнья чемпионаты булып узды. 2022 елның 1 августы көнне Рөстәм Миңнеханов Горький темир юлы башлыгы Сергей Дорофеевский белән очрашты. Алар пассажирлар һәм йөк ташу үсеше хакында сөйләште.
Борыңғылар ғайле ул тормыш негізі деген ғибәрә белән яшәгән. Ғайләдә бер-береңә карата ихтирам, мәхәббәт, хөрмәт хисе булып, борыңғыдан килгән күркәм гореф-гадәтләр, йылалар сакланып килгән ғайләнең учагы да җылы, кайнар була. Ғайлә ныклыгы ир-атның акыллыгыннан һәм хатын-кызның зирәклегеннән дип тә ишеткәнем бар. Киләсе видеоязмабызның геройлары Биккининнар гаиләсе. Теләші районы Алан авылында аларны үрнәк гаилә диләр. Сүзебез Рашид һәм Рашидә Биккининнар турында. Әйдәгез, аларның үзләре белән якыннанрак танышыйк әле. Алтын туй еллар сынавына бирешмәгән олы мәхәббәт бәйрәме ул. Ярты гасыр бергә яшәү өчен кешеләргә күпме сабырлык, түземлек, өмет һәм ышаныч кирәк. Алан авылыннан Рашид Рашидә Биккининнар иңне-иңгә куеп, матур гомер кичергән парларның берсе. Язмышларын бергә бәйләгән көннән соң да инде 50 ел гомер үтеп киткән. Рәшид абый гади авыл егете. 1947 елның 9 ноябрендә Саба районы Йылыш авылында туа. Урта мәктәпне тамамлагач, авыл хуҗалыгы институтында белем ала. 13 ел гомерен агроном булып эшләүгә багышлый. Аны галим агроном дисәк тә ялгыш булмас. Рашида апа Алан авылы кызы. 1951 елның 23 июлендә дөньяга килә. Гомере буя авылда хезмәт куя. 7 ел кибетче, 19 ел икмәк пешерүче, 13 ел ашханәдә эшли. 72 елны эшкә килгәч, эшләп жүргәндә, кибеткә кереп жүргәндә, күчтәштинде Рашидәгә. Менә шуннан танышып китеп, узакка сузны тормыш курып җибәрдек. Агроном җигет килгән икән диләр, күчтәшә бит инде. Кибеткә дә кергәләп йөри, шуннан очраша башладык. Оннары 73 елда инде август айында Убуркының Сами кызган чагында главный агроном өйләнергә булды инде. Рәшид абый белән Рашида апа туган җанлы, мәрхәмәтле кешеләрдә. 3 балага гомер биргән Биккининнар бүген оныклар сөйә. Дәүәни, дәү әти дип üzülеп торучы оныклары аларның бәхет, шатлыклары. Гаилә бердәмлеген, сөю сәгадәт белән аклаган, бер-берсенә булган мәхәббәт белән якыннарын да җылыткан парлы тормышның күркәм өлгесе алар. Бик сабыр булдык. Сабыр булдык инде. Сабыр иткән мурадына җиткән дип әйтәләр бит инде шул. Әгәр дә сабыр булмасаң, булай бергәләп узак еллар яшәп булмаган булыр иде. Яшь парларга шул сабыр булырга, бер-берсен аңларга, тиге әзгенә сүзгә килдем дә, ташлап китәргә ярамый инде, андый уйлар килмәде башка. Бүгенге көндә Рәшид абыда, Рәшидә апада лаеклы ялда. Арт бакчаларында 40 чеби, 20 каз, ал бакчада йөзләгән чәчәкләр үстерәләр. Алар өчен һәр мизгел кадерле, якын. Артка әйләнеп карасаң, шатлыклы мизгелләрдә, авыр вакытларда булмаган түгелдер. Әмма Биккининнар бер-берсенә булган хисләрен үзгәртмичә, тормыш мәшәкатьләре арасында югалып калмыйча, матур итеп гомер сукмагыннан атлыйлар. Карамастан бик күп уңышларга ирешкән моңлы тавышлы, милли җанлы Сәйдә Мөхәммәтҗанова һәм аның әтисе Айрат әфәнде Мөхәммәтҗанов бездә бүген кунакта. Исәнмесез, кадерле кунакларыбыз? Исәнмесез. Хәерле көн. Сезне чын күңелдән кайнар сәламлебез. Сезнең сөенечле вакыйгагыз бар. Син Сәйдә Әүхәдиев исемендәге музыка коллеятын тәмамладың, дипломлы белгеч булдың. Гомумән менә бу уку еллары нинди вакыйгалар белән истә калачак? Шулай Казан федераль университетының көнчыгыш бүлегендә тәмамладым. 2 диплом алдым. Бу бер юлы булдымы, бер елны? Әйе, бер елны. Димәк, менә шушы 2 кызыл диплом. Искиткеч, чын күңелдән котлыйбыз. Шушы вакыйга нинди, менә шушы еллар нинди вакыйгалар белән истә калачак? Иң беренче чиратта 25 июнь көнне зур вакыйга булды минем тормышымда. Минем иҗат студиям ачылды һәм без беренче иҗат кичәбезне багышладык минем хөрмәтле укытучыма, Татарстанның халык артистына, Татарстан дәүләт җыр һәм бию ансамбленең хормейстерына Венера Хасановна Гараевага. Якты истәлегенә. Якты истәлегенә, әйе, дөрес, һәм инде шулай ук татар халык җырларынан тора торган альбомның да презентациясе булды. Сез аны тиздән ТНВ каналында да күрә алачаксыз. Инде менә шу 4 ел эчендә 2
Уку йортында укыды бит инде, ләкин аның бик продуктив укудаган булды. Кызыл дипломга бетерү инде. Һәм әлбәттә шушы 4 ел эчендә ул Сәйдә бик күп җырлар язарды. Менә видеоклиплар төшерде. Шуңа күрә мин менә бу 4 елны бик теге матурлык белән искә алам. Чөнки әйткән бит үзенең теге шәхси үсеш ягында, уку ягында, өстендә эшләү ягында аның бик зур теге үзгәрешләр булды. Һәм шул үзгәрешләр инде нәтиҗәсе буларак без инде менә шул студияны да ачып җибәрдек. Аллаһның рәхмәте белән. Сәйдә, синең хәзер яшьлегеңнең шундый матур чоры, менә шул вакытка кадәр кайсы адымың белән бик горурланасың? Кайсы адымым белән? Әйе. Бәлки кичкенә вакытта ук булган адымыңдыр. Ул минемчә бәйгеләрдә катнашу һәм анда ниндидер дәрәҗәле урыннар алу. Сынаулар үтү инде синең өчен зур тәҗрибә. Мәсәлән, 14 яшымда мин дә Созвездие йолдызлыкның гран-при иясе булдым. Әйе. Бу менә шушы 2 дипломнан соң тагын укырга нинди планнарыгыз бар? Менә без бүген Ниятең бармы укырга? Шушы студиядан чыгуга барабыз инде шулай Казан федераль университетында сөйләшергә, бәлки тагын дәвам итәргә укуны Алла бирсә, инде Ходай Тәгалә үзе белә. Ләкин безнең иң беренче чиратта ул менә студиябызны ачканбыз икән, аны тул эшләтеп җибәрү. Сәйдәнең теге энергиясе ташып тора, тизрәк эшләтәсе килә. Һәм менә студиялар инде Казанда күп, әлбәттә. Анда менә дубльгисын ачсаңдагы бик күп алар чыга. Ләкин безнең студияның үзенчәлеге шунда ки, беренчедән студияның исеме Халык җырлар студиясы дип атадык без аны. Икенче үзенчәлеге ул дагы булса, без студияда ирекле рәвештә, ягъни бөтен кешеләрне без көтәбез ирекле рәвештә. Ягъни пуля кебек килә алалар безгә, пуля кебек атылып чыгалар дигән дәйме. Ләкин иҗатта булырга тиеш иреклелек күңелдә кешенең, һәм шуннан соң ул матур нәтиҗәләр килеп чыга башлый. Һәм өченче безнең үзенчәлеге инде студияның ул да булса, беренче урынга без куймыйбыз коммерция дигән әйберне. Шуңа күрә дә оешмабыз коммерцияле булмаган. Безнең беренче урында ул да булса иҗат һәм еллар менә шундый авыр булып торганда, ул үзеңне ниндидер теге матур максатлар, зур максатлар белән үзеңә кую, ул әлбәттә инде менә Сәйдәгә дип әйтәсе килә инде. Ул зур бер теге бер максат ашкыну дип әйтәм инде. Үзеңнең тормышыңда бер зур хыялга бару дигән сүз. Бу студияда гөрләп иҗат итәргә язсын. Сәйдә, бүген манзара тамашачысын нинди җыр белән сөендерәсең? Татар халык җыры Гөлҗамал. Шулай ук менә шушы альбомнан безнең матур җырларның берсе. Ничек бу җырны сайладың? Нәрсәсе белән кадерлисең? Гөлҗамал ул техник яктан, вокаль техник яктан авыр җыр, бигрәк тә инде кызлар өчен, әгәр дә кыз кеше Гөлҗамалны җырлый алса, ул инде күрсәткеч, зур дәрәҗә. Әйе. Шуңа күрә шу җырны җырлыйсы килә. Без чын күңелдән рәхәтләнеп сине тыңлыйбыз. Манзара сәхнәсен сиңа тапшырабыз.
Мың 1985 елда Сығуд Ғарабистанның Жидде шәһәрендә кимендә 120 метрға, һава торышы яхшы булганда 312 метрға кадәр сиптірә торган фонтан ясыйлар. Бу вакытта һавада 18 тоннаға якын су була. Фәгъдә фонтаны дип аталган бу мөгъҗиза дөньяда иң биеге булып тора. Без исә Төньяк Кавказ фонтаннарына сакланыйк. Илнур, бала чакта шигырьләр ятларга ярата идеңме? Ничек ятламыйча, бөтен балалар кебек шигырьләрне ятлыйдыр идем. Бала чакта сеңгән тырышлык, мин моны эшләргә тиеш дип, алдыбызга максат кую безнең каныбызга сеңгән. Зәлия Зиннурова әни идә юк шигырен ятлаган Шаян ТВ телеканалыннан күчтәнәш. Бик еракка биләргә кунакка китте әни. Барда әйбәт булыр диеп, озатты аны әти. Озатты да безгә карап, сөйләнеп куйды үзе. И Ходаем, ярдәмеңнән ташлама бер безне. Иң беренче тәмле итеп пешерим диде бутка. Кирип китте дә кухняга, шунда ук чыкты юкка. Бер заман, biz ашыйсы килгәч һаман чыккан иде кухняга. Анда эшләр яман. Төтен чыккан, әтиебез аптырап башын игән. Хәтта песи ашамады, буткасы кара килгән.
ашны ашханәдә ашадык бергә барып. Саф һавада йөри торгач, соң гына кайттык арып. Әти әйтте, менә хәзер керләрне юып алыйм. Тик белмим шул машинага күпме порошок салыйм. Кер юу машинасы әйләнде кешкә-кешкә. Соңыннан барлык керләр, кергәннәр кызыл төскә. Әтиебез таштай каткан, күзе маңгайга менгән. Минем кызыл күлмәгемнең керләргә төсе сүнгән. Менә инде кич тә җитте. Йоклата әтибезне. Ятып әкият тыңлыйбыз, шар ачып ике күзне. Әти, ник калдың туктап? Карасакмы карасак, ул үзе киткән иш йоклап. Менә шулай, әни юкта матур яшәдек бергә. Сүз әйтмәгез, безнең әти иң шәп әти ул җирдә. Вакыт узган сайын үткәннәргә карата кызыксыну, тамырларыңны, ата-бабаларыңның кичергән язмыш сынаулар турында күбрәк белү теләге арта гына. Үткәннең, белмәгәннең киләчәге юк дип еш кабатланган мәкаль бүген дә актуальләште. Тарихны белмичә киләчәкне тудырып, яшәү рәвешен үзгәртеп булмый, аның чылбыры еракларга алып китә. Бик күп вакыйгалар яшеренгән тарих төпкелендә. 1 август тарихтан нинди вакыйга белән истәлекле тулырак киләсе видео язмада. 1754 елның 1 августында элеккеге Казан губернасының Чистай өязе, хәзерге Ширмешән районы 30 Имән авылында мулла гаиләсендә булачак шагыйрь, галим, мәгърифәтче, дин эшлеклесе Габдрахим Госман улы 30 Имәни туган. Ул Оренбург каргалысында, аннан Бохара, Сәмәрканд мәдрәсәләрендә укыган, 100дән артык әсәр язган. Бу көнне 1758 елда Казанда Мәскәү университеты каршындагы уку йорты сыйфатында дворяннар һәм төрле чиндагы кеше балалары өчен гимназия ачу турында указ чыгарыла. Россиядә ул 1-нче провинциаль гимназия санала. Аның өчен Воскресенская урамында бина төзелә. Соңрак аны университетка тапшыралар. 1-нче гимназия яңа бинага күченә. Бүгенге көндә анда Туполев исемендәге Казан Милли тикшеренү техник университетының КАИның 1-нче уку бинасы урнашкан. 1837 елның 1 августында Казан университетының 1835 елда расланган яңа уставы гамәлгә кертелә. Әлеге устав нигезендә университетның 3 факультеты була: фәлсәфә, хукук һәм табиблык факультетлары. Моннан 97 ел элек 1926 елда Азат хатын журналының 1-нче саны дөнья күрә. Бу көнне 1942 елда Большевик Кызыл армия газетасы мөхәррире, татар язучысы Фәтхи Бирнаш сугыш шартларында Советка каршы кыткы сүзләре таратканы өчен дигән рәхимсез һәм ялган хөкем карары нигезендә атып үтерелә. 2023 елның 1 августында тарих фәннәре докторы, Татарстанның һәм Россиянең атказанган мәдәният хезмәткәре, Бөтендөнья татар конгрессының милли шура әгъзасы Ринат Зиннурлы Закировка 75 яшь тула. Шулай ук бүген Татарстан Республикасының халык шагыйре, җәмәгать эшлеклесе, Татарстан Республикасының атказанган сәнгать эшлеклесе Ганс Христиан Андерсон исемендәге халыкара шәрәфле диплом иясе, Татарстанның Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясе лауреаты Роберт Мөгаллим улы Миңнуллинның тууына 75 ел. Кеше ни өчен бии? Кемдер зифа буй сыгылмалы гәүдә турында хыяллана, кемнеңдер үзен күрсәтәсе килә. Кем өчендер бию ул яшәү мәгънәсе. Бүген бездә кунакта хореограф Ләйсән Корбанова. Кайнар сәламлибез. Ләйсән, исәнмесез? Менә сөйләшүебез башында ук шушы бию дөньясына ничек килеп эләккәнегез турында сөйләгез әле. Кичкенәдән бирле мин биюгә гашык булган идем. Шуны күреп алып, әни белән әти мине Татарстан дәүләт җыр һәм бию ансамбльдәге каршында юлдаш түгәрәне бирделәр. Шунда 2 ел биеп, мин аңладым. Бию ул минем тормышым һәм алдагы юлны да мин бию белән бәйлисем килә. Шуннан мин Казанский хореографический училищега укырга поступать иттем. Шуннан аны тамамлагач,
2010 елда мен Татарстан дәүләт җыр һәм бию ансамблена эшләргә урнаштым. Шунда 12 ел буе эшләдем. Бу катлаулы сәнгатькә балалар тартыламы? Әлбәттә, тартыла. Шәкертләрегез күпме? Ничек сайлап аласыз шәкертләрегезне? Без тырышабыз сайламаска. Баланың желаниесі булса, біз аны алабыз. Шулай да чын биючеләр бик аз бит. Бик каты теләге булса, бала тырышы барыбер ул талантта гына тормый, үзеңнең тырышлыгында да тора. Тырышлык талантны җиңә дисез инде. Әйе. Бүген безгә, безнең тамашачыларыбызга үзбәк бию белән китәсез икән. Шушы бию турында да сөйләп, үзегез ник үзбәк биюе? Минем өчен Азия яклары бик якын. Үзбәк биюе миңа ошый, аның яркий костюмнары белән, аның биюләре аерыла яркий мимика белән, темперамент белән. Бу образ сезгә бик килешеп тә тора. Миңа да шулай әйтәләр. Шул Азия якларына йөзең ошаган дип. Ләйсән, менә биюче булу сезнең шәхси тормышыгызга ничектер тәэсир иттеме? Бу сорауга җавапны, хөрмәтле тамашачылар, сез ТНВ телеканалының социаль челтәрләрендә таба алырсыз. Ә хәзер без сәхнәне Ләйсәнгә тапшырабыз. Рәхим итегез. Güzel kalan kaşeken, hem erke hem yaşaken, asmanladım geledi, şünlün bağrı da şeken. Güzel kalan kaşeken, hem erke hem yaşaken, asmanladım geledi, şünlün bağrı da şeken. Ne derdim bana ne derdim, soramam siz ne derdim, şu kıza köngül verdim, mireni istep geldim. Ne derdim bana ne derdim, soramam siz ne derdim, şu kıza köngül verdim. Koyacak gözleri, dımters yapı sözleri, mazalı azap verip gülüp durar yüzleri. Yiyip koyacak gözleri, dımters yapı sözleri, mazalı azap verip gülüp durar yüzleri. Ne derdim bana ne derdim, soramam siz ne derdim, şu kıza köngül verdim, mireni istep geldim. Ne derdim bana ne derdim, soramam siz ne derdim, şu kıza köngül verdim, mireni istep geldim. Yakıp kalganın bilmez, ya məni gözə ilməz. Behudadan behuda, örtəb yüreğim bilmez. Yakıp kalganın bilmez, ya məni gözə ilməz. Behudadan behuda, örtəb yüreğim bilmez. Ne derdim bana ne derdim, soramam siz ne derdim, şu kıza köngül verdim, mireni istep geldim. Ne derdim bana ne derdim, soramam siz ne derdim, şu kıza köngül verdim, mireni istep geldim. Ne derdim bana ne derdim, soramam siz ne derdim, şu kıza köngül verdim, mireni istep geldim. Ne derdim bana ne derdim, soramam siz ne derdim, şu kıza köngül verdim, mireni istep geldim. Бик зур рәхмәт, Ләйсән, искиткеч бию. Җыр-моңга, дәртле биюгә һәр вакыт урын булсын. Шатлык, җылылык бүләк итүче якыннарыгыз һәр вакыт янәшәгездә булсын. Тапшыруыбызны шундый күңелле ноктада тәмамлыйбыз. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз, хөрмәтлеләребез.